Hayırlı gün, hürmetli tomoshachilar. Tataristan 24 kanalında Turdan-Tur efirda medeni oğurtu topşuva. Barığızga da motor hem oңышлы gün tilep sizin selamlimin Gülüse Sıngatulina. Сабантуй халкыбызның ижад хәзинәсе. Ул татарларның рухи байлыгын, тапкырлыгын, күп гасырлы тарихын гәүдәләндерә. Бүгенге тапшыруда милли бәйрәмебезнең бай тарихы һәм үзенчәлеге хакында сөйләшербез. Кунагыбыз Татарстанның атказанган артисты, Казан дәүләт мәдәният институты доценты, режиссер Азат Зарипов. Хәерле көн, исәнмесез Азат әфәнде, хуш килдегез. İsənmisiz. Әлі бәйрәмнәр дәвам итә, шуңа күрә сезне һәм барлык телевизор караучы тамашачыларыбызны әлеге бәйрәм белән котлап үтәбез. Юкка гына язылмаган бит. Саумы июнь Сабантуйлар айы дип. Шуңа күрә июнь җитте, Сабантуйлар дәвам итә. Сабантуйлар башланганга күптән инде. Хәзер иң әйбәт Сабантуй була Казанда. Барыбыз да күреп Башка калабыз. регионнардан караганда үзебезнеке кадерлерәк барыбыр. Шулай. Хөрмәтле телевизор караучылар, әйтеп үткәнемчә, тапшырубыз Турдан-Тур эфирда бара. Шуңа күрә безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66. Һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Азат әфәнде, әңгәмәбезгә күчкәнче сюжет карап битәргә тәкъдим итәм. Ул инде сезнең хакта һәм бай иҗатыгыз турында булыр. Бик рәхәтләнеп карыйм. Игътибар экранга. Студия безнең бүгенге кунагы Азат Зарипов, актер, режиссер, педагог, Казан дәүләт мәдәният институты доценты, Татарстанның атказанган артисты. Азат Әнәс улы үз чорында бүген үзе белем бирүче уку йортын тәмамлаган. Соңрак режиссура юнәлеше буенча Щукин исемендәге театр училищесын бетергән. 8 ел дәвамында Казан татар дәүләт яшь тамашачы театрында эшләгән. Аннары мәдәният институтында актерлык осталыгы дәресләре бирә башлый. Татарстанның һөнәри һәм халык театрлары сәхнәләрендә 25 тәп спектакль куйган. Аларның күбесе балалар өчен. Бүгенгесе көндә Татарстан рәисе каршындагы татар телен саклау комиссиясе йөкләмәсе буенча Татарстан районнары хакимият хезмәткәрләрен татарча текст төзергә, чыгыш ясарга да өйрәтә. Менә шундый зур шәхес бездә бүген кунакта. Һәм алда әйтеп үткәнебезчә, без инде бүген милли бәйрәмебез хакында сөйләшәчәкбез. Менә тарихка күз салсак, бәйрәмебезнең 1000 еллык тарихы барлыгы хакында билгеле. Бу чыннан да шулай микән? Күбрәктер дип белим. 921 елны Ибн Фатлан безнең Болгарга килгәннән соң аны җыенга алып баралар. Ул Сабантуй. 921 ел. Бу безнең мәгълүматлар чыганаклардан караганда. Шуңа күрә бу бит инде бәйрәм 921 елга хәтле булган. Ул бит инде беренче Сабантуй гына булмаган бит инде Ибн Фатлан алып барган вакытта. Шуңа күрә аның тарихы 2000 еллардыр дип уйлыйм мин. Минемчә үзем әйтү буенча. Чөнки каян чыккан Сабантуй? Менә ике төрле мәгънәдә бар. Беренчесе Сабан ул плуг, теге безнең сукалый торган. Икенчесе Сабан ул орлык. Орлык туйыма бу. Әгәр дә Сабан туйыма бу. Моның ашыклык кертеп булмый, кайсысы дөресрәк икәнен. Ләкин минем кызым әйтмешли, моны әти ди Сабан, мин ди шундый нәрсә чыгана укыдым ди. Сабан туйда кияүгә чыккан яки өйләнешкән кешеләр бик озын узак гомер кичерәләр ди. Мәйдам кызым әле сиңа иртә Сабан туйларга чык, бәлки ишаратырсың дип. Шуңа күрә Сабан туйның килеп чыгышы, сүзе каян килеп чыкканы әлегә хәтле дөрес мәгълүматы юк. Элек бит Сабан туй дигән сүз булмаган, җыен булган. Җыен булган безнең ата-бабаларыбыз төрле рулар, җыйналганнар, кебәкмешли степники булган, урманда торучылар, алар җыйналганнар бер урынга. Һәм алар үзләренең батырларын, көч чынашканнар, үзләренең кызларын күрсәткәннәр, егетләрен күрсәткәннәр, аларны ярашканнар. Ул целый ритуал кебәкмешли булган. Шуңа күрә аның тарихы минемчә бик бай. Мин үзем өчен, минем өчен 3 бәйрәм бар. Шуң дөресе 3 бәйрәм. Беренчесе 9 май әлбәттә, ул бәйрәмнән башка җиңү көне. İkincisi Sabantуй. Менә Сабантуй ул иң зур бәйрәмнәрнең берсе, безнең халыкныкы. Мин үзем татар белән горурланам, татар булуым белән. Üçüncüsü Яңа ел. Менә минем 3 бәйрәмем бар үзем өчен. Туган көннәр, балалар туу, ул бит минем өчен генә бәйрәм. Бүтән халык өчен бәйрәм түгел.
Bütün халык өчен бәйрәм. Менә безнең Рәсәйдә, Татарстанда, минемчә, ул эш бәйрәм. Дини бәйрәмнәр бар, аларга тимибез. Бу халыкчан бәйрәм дип әйтим инде. Тик бар халык эчендә. Урысмы, чувашмы, татармы, син кем булса да, менә эш бәйрәм, аны бер кайда куя алмыйсың. Менә милли бәйрәмебезгә әйләнеп кайтса, хәзер бит инде без аны июльдә дә бәйрәм итәбез, шул вакытта августта да, сентябрьдә дә. Ничек уйлыйсыз? Менә аны шулай соң үткәрү бу дөресме икән? Беләсезме нәрсә, барлык регионның да Сабантуй үткәрәсе килә. Мин аны шулай дип аңлыйм. Мәсәлән, бу атнаны без Казанда үткәргәнбез икән, яки шушы атнаны ук Чаллыда яки Нижнекамскида, Арчада, Мамадышта бер вакытта үткәрәбез икән, бөтен кеше ул бәйрәмнәрне карарга өлгерми. Минемчә, шуңа күрә дә ул төрле вакытта айның төрле фасылында үткәрәбездер дип уйлыйм мин аны. Чөнки бөтен кешенең дә ул Сабантуйларга йөрисе килә, карыйсы килә. Мәсәлән, булды Ульянда, булды Урмайда, Комсомолецта, анда барган кешеләр шунда булды. Аларның бит Казан белән бер вакытта булмады, аларның кайрым булды. Шуңа күрә анда кешеләр күп җыйнала. Кешеләрнең бит бәйрәм итәсе килә, карыйсы килә. Безнең бит элек Сабантуй ул ат чабышы булса, менә Сабантуйның төп билгесе элек ат чабышы булган. Аннан көрәш булды. Ә хәзер нәрсә дип уйлыйсыз? Сабантуйның иң төп Нәрсә дип әйтим миңа калса? Җырчылар. Хәзер кеше кем җырлый икән анда, шуны карарга дип килә. Нинди артистны чакырганнар икән? Шуны карарга дип килә. Һәм менә рекламаны караган булсагыз, рекламада обязательно әйтәләр кем килә җырларга. Шуның белән кешене җалып итәләр. Ул кешене игътибар батырларга түгел, шулай бит. Хотя минем уйлавымча барыбер көрәшне безнең татар халкы гына түгел, гомумән безнең Татарстан халкы аны бик ярата. Аның тарихы бик күптәнге җыен вакытында Сабантуйга хәтле булган әйберләр. Менә чыннан да безнең халкыбыз көрәшне зурлый. Менә бу нәрсәгә бәйле соң? Батыр. Батырлар. Безнең һәр вакытта да беренче урынга батырлар чыга. Ул бит интеллектуаллар соңына чыга башладылар. Элекеге вакытта гел батырлар чыгадыр иде искә. Менә ул Сабантуй батырыма ул, Кыр батырыма ул. Эшләгән батыр ул нәрсәдер, эшләгән, үз күрсәткән, җиңгән ул. Шуңа күрә флагны да бит Сабантуй флагында Кыр батыры күтәрә. Яки элекеге узган елга калган батыр күтәрә. Флаг бит Сабантуйның тарихы гына түгел, аның ритуаллары да бар. Әлбәттә, аны флагны күтәрәләр. Шуннан соң аны зурлыйлар Кыр батырларын. Кемнәр җиңгән, аларга бүләкләр тапшыру. Аның целый ритуалы бар. Аны сразу гына Сабантуй башланып, көрәшкә күчмибез бит. Көрәшкә күчкәнче күпмедер вакыт уза. Әлбәттә. Әле бит менә Сабантуйның төп бәйрәменә кадәр сөлге җыю йоласы да бар. Әлбәттә. Шул хакта да сөйләшеп бетәсе килә менә. Сөлге җыю йоласы мин кичкәнә вакыттан калган. Минем бер танышым әйтә, син беләсеңме ди, Азат ди, минем нәрсә белән ди, җәлеп итә ди Сабантуй, нинди ис белән ди. Мәйтәм белмим әйтәле. Нафталин исе белән. Мәйтәм, нишәп шул истим. Безнең күрше абзыйың ди, ул тракторда, фермада эшләр алар. Алар елга костюмны бер генә кияләр. Сабантуйга гына ди. Нафталинны кагалар да, шуны кияләр дә, и Сабантуйга баралар. Артларыннан без барабыз, и безгә нафталин исе аңкып торадыр иде. Бу бunda шаяру да инде бу. Ләкин бүләк җыю ул элекеге бит менә сугыш вакытында да нинди генә җафалар, нәрсәләр генә булса да, безнең Сабантуйны үткәрмичә калмаганнар. Чөнки һәрбер кеше Сабантуйга дип бүләк әзерләгән. Кызлар җәйге озын төннәрдә яулыклар чиккәннәр, сөлгеләр чиккәннәр. Ул безнең татар кызларының уңганлыгын күрсәткән. Кем нинди озор белән, нинди матур итеп, кемгә дип шигә. Әгәр дә мин ат чабышында беренче урынны аласын беләм икән, үзем егетне, мин шуңа дип шигәм. Әгәр дә мин беләм икән, минем атым, егетемнең аты картайган, ул беренче килә алмый. Ул соңгысы булып килергә мөмкин, мин шуңа дип шигәм. Әгәр дә мин аркан тартышуда җиңгәнне беләм икән, или гер күтәрүдә, шуңа дип шигәм. Алар һәрберсе русча әйтмешле именной сөлгеләр, яулыклар чиккәннәр. Бу инде халкыбызның зирәклегендә күрсәтә шулай бит. Шуңа күрә алар аны чиккәннәр, и егетләр һәр вакыттагыча гармонист, безгә баянист булган инде ул. Алар бергә тотынышып, ул бүләкләрне җыеп җиргәннәр авылда. Әле дә бар ул. Ул йола, әле дә авылда йөриләр, ләкин уже инвесторларга һәм колхозның исәбенә или совхоз шәһәр исәбенә калды хәзер бүләкләрне алар
әзерлиләр. Элек кешеләр үзләре биргәннәр. Ләкин элек колхоз или алар бер сарык биргән булсалар, иң зур бүләк булган инде ул. Ләкин Сабантуй теге сугыш вакытында да сарыкны кешеләр җыйналып, күпмедер әйбер белән сарыкны биргәннәр җиңгә. Ә безнең менә Татарстанда, Казанда дип әйтик инде. Казанда ул күптәннән бар Мирный бистәсендә, Дербышки бистәсендә күбрәк булган булса, бездә Казан эчендә 5нче ел рәттән быел безнең рестораторлар, Казан рестораторлары белән берлектә Казан мәдәният институты бу бәйгене үткәрә. Элек бер генә ат җыйган булса, хәзер безнең 4 нокта дип әйтик инде без. Беренче нокта ул һәр вакытта да Кремльдән башланса, икенче нокта опера балет театрында башланса, өченче нокта Туган авылым комплексында башланса, дүртенчесе Старый Татарский Слобода иске татар бистәсе була булган инде ул. Шуннан башлана. Һәм әкренләп Камал театрына таба юл алалар, шулай. Барысы җыйнап, юл өстендә туристларга күрсәтеп, безнең йоланы үзебезнең шәһәр каршына, шәһәр кешеләренә күрсәтеп, Камал каршына җыйналабыз. Менә 3нче елгы мин үзем җыйдым аны. Узган ел мин Камал театрындагы, мин Камал театрында 3нче ел рәттән эшлим. 3нче ел үзем җыйдым. Миңа кызык иде ул. Шул кадрларны быел эфир каналыннан да, город каналыннан да күрсәттеләр. Мәйтәм, бу 3нче ел узган ел мин аны эшләмәдем. Шуңа күрә үзебезнең студентлар белән, Казан мәдәният институты студентлары белән, безнең укытучылар, мөгаллимнәр белән, безнең баянистлар белән, безнең биючеләр белән җырлап, биеп, татарча, русча, чуашлар да бар безнең төрле милләт халкы яши бездә, җырлап Камал театр каршына бүләк җыйнап төшәбез. Безнең әлбәттә президентыбыз, рәисебез ел сайын үзенең бүләген бирмичә калмый. Ул Сабантуйны чыннан да бик ярата, шуңа күрә аның бүләген без көтеп алабыз. Аңа кергәнне дә опера балет кырында концерт куела, Туган авылым кырында. Алар һәрберсе зур әлбәттә концерт. Мин бу форсаттан файдаланып Татарстан кунакларын, Казан кунакларын, Казан тамашачыларын барысында Галиәскәр Камал театры каршындагы мәйданга чакырып калыр идем 23 көнне иртәгә. Димәк, иртәгә безнең халкыбызны үзенә күрә бер зур бәйрәм көтә. Шулай бит. Анда җырлар, биюләр, әлбәттә Казан дәүләт мәдәният институтының студентлары, мөгаллимнәре, җыр бию ансамбленең легендар солистлары, Камал театрының Зәңгәр спектакле. Аларны карау өчен генә булса да, мин әгәр дә үземне татар дип, ягъни мин Казан кунагы дип саныйм икән, мин анда барыр идем. Азат әфәнде, менә тарихка әйләнеп кайтсак, элек бит әле яшь килен бүләге дә булган. Алар инде әлбәттә үзләренең бөтен күңелләрен, бөтен осталыкларын биреп, әлеге дә баягы сөлге чиккәннәр. Алар бик тырышканнар, чөнки әлеге сөлге батырга бирелергә тиешле бүләк. Менә бүгенге көндә әлеге йоланы саклана дип әйтеп буламы? Яшь килен дигән сүз ул кияүгә чыккан була сезнеңчә. Кияүгә чыккан кыз баш ватырга бирмәгән. Тарих буенча. Менә мәгълүматларда шулай язылган. Мәгълүматларда дөрес язмаганнар. Чөнки ничек инде мин, мәсәлән, сезгә кияүгә чыкканнан соң, мәсәлән, сез Ират, мин сезгә кияүгә чыкканнан соң, үземнең чыккан сөлгемне нишләп мин башка кешегә бирим, әгәр дә минем сөеклем бар. Бәлки халкыбыз шул рәвешле яшь киленен тикшереп карарга теләгәндер. Яшь киленнең берничә сөлгесе булырга мөмкин. Ләкин ул төп сөлгене барыбер үзенең ир-атына, үзенең сөйгәненә биргән. Ул сөйгәне әлбәттә катнаша икән, бары үзенең сөйгәне, мәсәлән, минем сөйгәнем катнаша, батыр булып каласын беләм икән, ул вакытта тәгаен яшь килен уланы бирә. Бу әйбер димәк әзрәк сорау уята. Сорау уята. Чөнки мин, мәсәлән, минем яшь киленемне миңа килгән, мин бик теләп бетермәс идем аның ниндидер баш ватырга биргән сөйгәне. Аңлашылды Ул фикергез. кияүгә чыкмаган кызлар биргәннәр. Кияүгә чыгарга әзер булган. Төп мәгълүматларда шулай дип язылгандыр ул. Менә алар бүген кияүгә чыгарга әзер, алар аны бирәләр. Менә креш турында сезнең белән сөйләшеп беткән идек. Игътибар итсәк, менә бүгенге көндә без мәйданда хатын-кызларыбызны да күрә башладык. Бу бәйрәмне бизим икән. Ничек уйлыйсыз?
Минем Әйе, сезнең фикерегезне Безнең ишетеп фикеребез бетерсебез кирәкме? кирәк. Әгәр дә кешеләрнең фикере кирәкме? Фикерегез. Минем фикерем булса, мин бик аны белмим, хуплап бетермим. Минемчә. Хатын-кыз булып калырга тиеш. Минемчә, ул минем фикер. Әгәр дә зрелищны буенча хатын-кызларның көрәшкәнен карау кызыграк. Иратларның. Иратлар өчендер. Иратлар, әлбәттә иратлар өчен. Әгәр дә минем фикерем булса, мин юк, хатын-кызларның аларның үзләренең көрәшләре бар. Киендә чиләк белән йөгерү. Йомырка кабып йөгерү. Хәзер кашыкка йомырка куеп йөгер. Капмыйлар, безнең коронавирустан соң без аны кулга тотып йөгерәбез. Мин аны хуплап бетермим. Элеккеге вакытта, мин һәр вакытта элеккеге вакытта әйләнеп кайтам. Шул ук кашыклар бер-берсенең авызына күчәдер, бернинди коронавируста бер нәрсә булмыйдыр. Ул вакытта халык чистарак булгандыр микәнни? Әйтеп бетерә алмыйм мен аны. Азат әфәнде, менә шушы урында тукталып, тагын бер сюжет карап бетәргә тәкъдим итәм. Ансы инде Апас районы Сабан туеннан мизгелләр булыр. Бик рәхәтләнеп. Игътибар экранга. Бүгенге заман Сабан туе ничек үтә? Борынгы ата-бабаларыбызның гореф-гадәтләренә урын каламы? Халкыбызның асылын чагылдырган милли уеннарга тиешле игътибар биреләме? Шушы сорауларга Апас районы Сабан туе үрнәгендә җавап табарга тырыштык. Безнең инде милли традициялар елына туры китереп, быел Татарстанда шулай эшләдек. Урыс, татар, чуашның гореф-гадәтләрен керттек. Менә шушы подворьеларда инде аларның ишек алдында, мәсәлән, татарлар токмаш кистанда, урыслар кәбестә тызлады күргәнегезчә инде. Аннан соң инде элеккеге традициялар булгач инде искә төшерәсе килде. Советлар заманында безнең бабаларыбыз, әбиләребез кырдан ничек иген сукканнар, ничек багышлар белән эшләгәннәр, будайны ничек кырдан алып кайтканнар, шул атларында күрсәтәсе килде инде. Әлбәттә, Сабан туеның төп бурычы хезмәт алдынгыларын бүләкләү, кыр батырларын хөрмәтләү, игенчегә, терлекчегә тагын бер кат дан җырлау. Авыл тормышы нахурга кирәк мен үзем 7нче классны бетергәч, ат җигә башладым. Һәм дә эшчеләр җиккәннән соң колхоз председатель белән сөйләшеп, механизаторлар җыелышына укырга киттем. Шуннан бирле инде 45 ел механизатор булып эшләдем. Рәхмәт, булай каттаулар өчен мине, зурлаганнар өчен. Яшьләргә куркырга кирәкми, бер дә авылда калырга. Авылда бөтен нәрсә бар. Эшләргә техникалар жаңа хәзер. Эшләргә. Шәһәрләрдән авыл моңына сусаган яшь буын, эшчеләр, җитәкчеләр дә Сабан туйга ашыга. Туган җир тартуы көчле шул. Үземнең районымны, туган авылымны бик каты яратам. Мин ясайын кайтырга тырышам. Инде менә безнең коллегаларым читтән килгән кунаклар шундый матур сүзләр әйткәчтә, мен тагын да бер башка үсеп куйдым. Шуның өчен бик шатланам. Чөнки менә шундый безнең Апаста җыр күңелле, кунакчыл, яхшы торыш халык яши. Рәхәттә сыңайма Сабан туе мизгелләрен күзәтү. Искә төшерү. Менә без быел да Казан дәүләт мәдәният сәнгать институты белән берлектә буада эшләдек. Милли Сабан туйны анда бик әйбәт кенә килеп чыкты дип уйлыйм. Беренче коймак тиерле булмады. Аллага шөкер. Азат әфәнде, шуның белән тапшырубыз ахырына да якынлашып килә, һәм тапшырубызны йомгаклап тагын шундый сорау бирәсем килә. Милләтебез алдында бәйрәмнең төп нинди максатлары бар? Безнең гореф-гадәтләр сакланып калсын иде. Яңа уеннарга теге мөгез чыгарам дип андый нәрсәләр эшләмәсәк иде. Чөнки бар һәрбер нәрсәнең, мәсәлән, без каядыр читкә барабыз, аларның изюминкаларын, аларны карарга. Массайларны сикергәнен карарга, алар бит үзгәртмиләр, башкача сикермиләр, ничек сикерделәр, шулай сикерәләр. Шуңа күрә Сабан туй элеккегечә ничек булган, шулай калсын иде дигән фикердә мин. Тарихны истә тотып эшләнсен иде, шулай бит. Ул безнең бит калган бердән бер шундый мирас дип әйтик инде. Ул бит юкка гына ЮНЕСКОга кертелмәгән.
Демәк, аны сокларга, Аны сакларга. кадерләргә һәм хөрмәтләргә кирәк. Әлбәттә. Азат әфәнде, бик зур рәхмәт сезгә студиябезгә килгәнегез өчен һәм милли бәйрәмебезнең тарихы белән кыскача гына булса да таныштырып Бик беткәнегез зур өчен. рәхмәт сезгә. Уңышлар, сезгә дә сәламәтлек, озын гомер теләп калам. Бик зур рәхмәт, сау булышабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сабан туйлар мүбәрәк булсын. Рәхәтләнеп бәйрәм итик, күңел ачыйк. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.